дусларым! Бүген миндә кунакта дустым Куянкай Асылкай. Ничек хәлләрең, дустым? Әйбәт, Рамай. Син бүген шундый матур киенеп килгәнсең. Яшел төстә. Минем иң яраткан төсем ул яшел төс. Минем яшел төс турында яраткан шигырем дә бар әле. Сөйләп күрсәтерсеңме, дустым? Ярар, Рамай. Яшел төс. Яратам мин яшел төсне. Иң ошаган төс минем. Киемем дә яшел төстә. Яшел минем бантигым. Яшел карандашны алам. Иң беренче булып мин. Иң затлы яшел машина алырмын зур үзгәчне. Агачлар да яшел төскә төренәләр һәр җәен. Яшел төстәге алманы яратып ашыйм һәр көн. Яшел алманы мин дә яратам. Әйдә бергәләп ашыйбыз. Рәхмәт, дустым. Дусларым, без алма ашыйбыз хәзер. Сезнең белән саубуллашабыз. Хушыгыз.